MTV. Ялкынлы кайнар якшәмбе киче сәламнәрен Татмус ТВ каналыннан сезгә мин Ландыш Нигъмәтҗанова юллыйм. Сүз уңайыннан көз белән сезне дуслар. Көз дип моңсуланырга ашыкмагыз. Әле җылы көннәр безне алда көтә. Аларга тагын да матур төсмерләр өстәр өчен шоу-без тапшыруы бар. Һәм озакка сузмый аны башлыйк. Бу тапшыруда Данир Сабировлар гаиләсе Төркиядә нинди бәйрәм уздырган? Гөлназ Асаева кем белән дуслашкан? Рамил Әймәтдинов кайда ял итә? Һәм Әбри Хабриевның сольный концерты кайчан булачак? Бу сорауларга җавапны шоу-без тапшыруында. Данир Сабиров күптән түгел генә Миләүшәсен туган көне белән тәбрикләп, урам песиен өйгә алып кайткан булса, гаилә коруларына 10 ел булуны Данир зурлап уздырган була. Сабировлар гаиләсе бу бәйрәмне Төркия якларында ял итеп уздырган. Бәйрәм уңаеннан Данир Сабиров гаилә архивында сакланган видеолар белән дә уртаклашты. Узган елны гастрольләр вакытында артист авырган була. Әлеге видеоны карап китик. Сабировлар гаиләсен олы бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Ә Данир сиңа ныклы сәламәтлек теләп калабыз. Шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә, көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Шөкер бик шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Рамил Әймәтдинов җәйне озынайтырга теләп Туниста ял итеп ята. Җырчы егет дус ишләре белән шәһәрнең матурлыкларын карап, тарихи урыннарында йөреп күңел ача. Әле кайтасы килми, мин кайтканчы Казаннан җәйне җибәрмәгез ди ул. Рамил, сентябрь быел җылы килә ди. Шулай булгач, азрак ял итә аласың. Әле кем белә, бәлки Сабировлар гаиләсе кебек 10 еллыкны уздырыр өчен берәр кәләш тә ияртеп кайтырсың. Күңелле яллар сиңа, Рамил. Әнә шу сүзең, яратам үзең. Әнә шу сүзең, яратам үзең. Dərəzələrini aşıb qoy, təqərəblər qırsın bağıma. Bağıma kübük var kiliyəsiz, qavuşdırır sizni zamanla. Birgə! Ənə şu süzən, yaradan özən. Ənə şu süzən, yaradan özən. Әбри Хабриев сольный концертын куярга планлаштыра. Артист уен көлкеле җырлы юмористик шоу тәкъдим итәчәк. Филармония концерт залында узачак бу концертта Әбринең дус ишләре дә чыгыш ясаячак дип көтелә. Барысы да мин теләгәнчә, миңа ошаганча дустана җылы атмосферада узачак ди артист. Дуслар рәхәтләнеп күңел ачасыгыз килсә, 28 ноябрь көнне узачак концертка билетлар алырга ашыгыгыз. Көтеп калабыз. Гөлназ Асаеваның Instagram аккаунтына керсәм, шаккаттым. Башкортстанның моңлы сандугачы минем кызым Ләйлә белән дуслашкан. Кызлар бергәләп Кол Шәриф мәчете яныннан баралар. Ләйлә Гөлназга Казанны күрсәтә. Алар үзара аралашалар. Шул сөйләшүдән аларның икесенең дә авыл яратканлыгы турында ачыкланды. Әлеге күңелле видеоны бергәләп карыйк. Казанда ашыймысың сиңа? Яратасың Казанны? Ашылайм. Авылны яратасың менә? Син дә минем кебек икән, Ләйлә. Мин дә авылны яратам, шәһәрне яратмыйм. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда
Җанкаемда уй хисләрем адашкан. Татар эстрадасының сокланырлык гаиләсе Алсу Азат Фазыевлар уллары Ильяс һәм Аяз белән очарга өйрәнә. Ә корреспондентыбыз Дамир Зинатуллин исә алар белән кызыклы әңгәмә кора. Буларны кайдан алып сөйлимме? Хәзер күрсәтәчәк репортаждан. Бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, һәрбер кеше кайчан булса да кыш сыман очарга теләгәндер. Һәм без бүген Neofly аэродинамик комплексында канатларыбызны җәеп очарга килдек. Һәм минем янәшәмдә күгәрченем Гөлкәем хитен башкаручы яшь парлы дуэт, ул да булса Алсу һәм Азат Фазлыевлар һәм аларның балалары. Сәлам. Сәлам барчагызга да. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез очарга әзерме? Әлбәттә, әзер очырга дип килдек. Алайса безне анда көтәләр, киттек. Исәнмесез? Здравствуйте. Без очарга килдек. Замечательно. Но для начала вам необходимо заполнить наши анкеты. Подойдите, пожалуйста, к мониторам. Заполняйте все поля. Дуслар, шулай итеп безнең инструкторыбыз, әйдәгез рәхим итегез. Ул безгә бүген барысын да аңлатачак. Здравствуйте. Всем привет, меня зовут Руслан. Сегодня я буду вашим инструктором. Сейчас проведем небольшой инструктаж, переоденемся, подготовимся и пойдем попробуем полетать. Готовы? Погнали! Ну, что такое вообще аэротруба? Аэротруба или по-другому аэродинамический тренажер – это такая вот техническая конструкция, которая позволяет испытать человеку те же самые ощущения, что и испытывает парашютист во время свободного падения. То есть, когда человек выпрыгивает из самолета и до раскрытия парашюта падает минуту, он испытывает все то же самое, что сейчас испытаете вы. Дуслар, Фазлыевлар гаиләсе әзер. Хәзер инде без барыбыз да рәхәтләнеп очачакбыз. Әйдәгез, киттек. Все готово? Дуслар, Азатны кертеп җибәрдек. Аэротруба кабынды, карагыз. Киттек. Дуслар, шулай итеп Фазлыевлар командасы белән очтык. Эмоцияларны хәзер беләсез киләдер син әйткәндә. Ничегрәк булды сезгә ошадымы? Азат синдән башлап җибәргәле. Мен мондый гайбер дип уйламаган идем. Шул хәлдәге адреналин алып әйтеп, теге шыккан кебек үзеңне хис итә әйтеп. Менә малайлар белән дә әле сөйләшеп утырдык, әйме, чыккач моннан тагын киләсе килә, биттеме ни вакыт безнең диләр. Тагын да шаслары килә, ала бирсә, бәлким балаларыбызны әлемдә уку мәктәбендә бар диләр бит. Һәм махсус шунда укый торган балаларыбызны бәлким шунда бирибез әле. Ала бирсә, ала бирсә, миңа бик ошады. Бик. Менә бәлки Руслан абыйлары кебек алар шундый теге инструкторга әйләнерләр, очырга өйрәтерләр. Алсу. Минем сүз юк. Эмоциялар. Күрсәтәле эмоцияларың белән, күрсәт алайса. Вообще, Аязга ошагандыр инде, әйме, Аяз. Ие. Тагын киләсе киләме? Ие. Дәресләргә язылабыз инде, әйме, хәзер. Әти-әниләрнең акчалары булса, язылабыз. Беләсегез килсә, безнең янәшәбездә Россиядә очу буенча чемпион. Руслан, дөресме? Бронзовый призер чемпионата России по аэротрубной дисциплине парашютного спорта. У нас с Алексеем команда, мы заняли 3-е место вдвоем. Ну и готовим маленьких чемпионов. Пожалуйста, дети, приходите, занимайтесь, вырастим из них лучших из лучших. База тренировочная есть, инструктора есть, осталось только принести удовольствие с собой, и все получится. Молодцы, Сезгә безнең белән ошадымы? Биг ошады, молодцы, спокойненько все отлетали, все отлично сделали, супер, мне понравилось, супер.
Фазлыйлар, нинди яңалыкларыгыз бар? Нишләп ятасыз, сөйләп җибәрегез әле. Яңалыклар безнең өчен инде иҗатта гел яңалыклар булып тормый инде ул. Без аңа ияләшкән булабыз. Кешегә күбрәк буладыр инде яңалыклар. Яңа клиплар төшердек, яңа композиторлар белән эшли башладык. Безнең инде сезонга әзерләнәбез инде әлбәттә. Ул сезон инде безнең төп нәрсә дип әйтәс килә. Ел буе безнең көтеп алган бер вакыт, шундый бер әзерләнә торган бөтен команда белән әзерләнә торган вакыт. Аңа әзерләнәбез. Уку килеп җитә. Уларыбызны менә улыбыз 3нче класска бара, укырга әзерләнәбез. Барсы да инде менә безнең өчен яңалык инде һәр нәрсә, һәр көн яңалык кебек. Менә балалар белән бүген ял итеп алдыгыз. Бераз шундый теге күңел ачтыгыз. Еш шулай була алыймы? Яисә балаларга вакыт тимиме? Әнисе җавап бирсен бу. Җәй көне без инде балалар белән күбрәк булырга тырыштык. Күп җирләргә бардык. Су койнырга да бардык. Әмма балалар белән паркка да бардык. Ял итәргә, табигатькә дә чыктык. Булырга тырыштык. Аяз әйтә әле, кайларда ял итәргә яратасыз? Әти-әниләрегез белән. Әтинде кайларда? Турцияга. Аңлашылды, Төркиягә баргансыз икән быел. Ошадымы үзегезгә? Беренче тапкыр шулай бардыгызмы? Гаилә, тулы гаилә белән дип әйтикме инде? Без ел сайын барырга тырышабыз инде балалар белән берәр җиргә, чит илгә инде. Ни өчен дигәндә, монда барыбер шәһәрдә булганда, Казанда бөтенебез бергә булганда, ничектер өйдә генә булсак та эш килеп чыга бит. Монда чыгып китәргә кирәк, гел бергә булмый. Ул җиргә барышында эштә булмый, бер нәрсә дә бар, тик балалар белән, бар, тик гаилә белән генә. Instagram'da, историяларда, ВКонтакте, белмим инде, социаль челтәрләрдә аның турында информация күренмәде. Ял иткәнегезнән ни өчендер быел яшереп килдегезме? Яисә нинди булса сюрприз әзерлисезме? Быел без Төркиядә клип төшереп кайттык. Дисәң, экраннарга чыгачак. Эксклюзив яңалыкмы? Моны кайсы информация биргәннегезме? Яисә беркем дә белмим моның турында. Нинди җырга? Таңгына дигән җырыбызга Гүзәлия музыкасы Гөлфия Шакирова сүзләренә язылган Таңгына җырыбызга клип төшердек. Ул көнчыгыш мотивлары белән эшләнгән. Клип үзебезгә бик ошый. Анда сюжет юк, ләкин ул Төркиянең матур урыннарында төшерелгән. Без анда махсус инде 500 километр барып, шул машина шәһәргә белән төне буе барып, үзем зарлым. Асы кырыйда, видеооператорлар кырыйда, шулай барып, мотор дип төшереп, кире кайтып. Ну, бер үзе экскурсияда булды инде шундый. Каппадокия дигән җиргә бардык без. Кыйбатка төшәме әлеге клип? Әлеге төшереп бетермәгәч, әле монтаж бара, полный чагын әйтеп бетереп булмый. Ләкин эшсез түгел. Чит илдә төшергәнне тамашачылар бик алай яратып бетерми дип беләм. Куркмыйсызмы моннан? Дөресен әйткәндә, бу җирдә әле безнең татар артистларының берсе дә төшергәне юк. Менә шулай дип барып, оешып, бу инде үзе бер тарих булды. Бу турыда бәлки соңрак әйтербез. Ләкин бу урын бик үзенчәлекле урын. Туристлар барырга тырыша бу җиргә, анда барырга бик ерак. Ләкин без моны инде бөтен кешеләрдән дә алганрак эшлисе килә. Димәк, хәзерге минутларда дуслар шоу-биз тапшырында эксклюзив яңалык улда булса, Азат Фазлыевлар Таңгына дигән җырга Төркиядә яңа клип төшереп кайтканнар һәм инде тиздән премьер булырга тиеш ала бирсә. Алла бирсә, менә сентябрь айларында көтәбез. Премьерасы булачак дип, телевидениедә, Татмустовда инде әлбәттә. Шуңа күрә теге сине сорау бирдем бит әле, тамашачылар бик ярап, менә чит илләр төшергәннәр дип әйтеп куйдым. Клипларны да аралаштырырга кирәк. Гел сюжет белән генә түгел, кешегә матурлыкка карап утыра торган шундый клиплар да кирәк. Ярый. Менә карап торам, сездә ниндидер балалар белән шундый җылы элемтә бар, силар белән ничектер дусларча аралашасыз, әйме? Менә булай итмә, тегеләй итмә, алай әрләү юк сездә. Ничектер менә әйдә булай итегәндә, булай итеп ничектер дусларча. Малайлар белән инде ул бөтенләй алар белән икенче төрле әйбә кирәк, аларны ырышып та тыңламаска мөмкиннәр. Икенче төрле нәрсә әйтим, якынаю кирәк аларга. Дус буларак, ышаныч уятырга кирәк. Теге нәрсә әйтим, безнең турында да алар уйларга тиешләр, безнең эшләгәнне дә аңларга тиешләр. Шуннан соң без дә алар турында теге бергә икәндә маска тиешләр. Фазлыевлар, хәзер сезгә кичкенә генә рубрика үткәрәсем килә, ул да булса "Мин сине беләм". Хәзер мин сезнең улларыгыз белән аралашып алам.
Аяз ничек хәлләр? Әйбәт. Мәктәпкә әзерме инде син? Ие. Нәрсәләр алдыгыз? Ну, мин бер сумка белән йөрим инде. Киемнәр алдыгыз? Алдык. Аяз, әйдә инде хәзер мин сиңа сораулар бирәм. Барысына да җавап бирергә кирәк булачак. Син әзерме? Ие. Әйт әле, Аяз, кемне күбрәк яратасың? Этинде инде. Менә кайсысын күбрәк? Бардыр инде. Сенде. Бер тигез. Кем сезгә бүләкләр ясый күбрәк? Ну, икис этини дә икисләр. Барыбер бит инде кем булса да күбрәк ясыйдыр. Әтиме, яисә әниме? Анысын белмим инде. Кем күбрәк йокларга ярата? Ну, эштән соң кайткач әтини икесе дә йокларга яраталар инде. Әти күбрәк йокларга яратмыймы ни? Ярата. Кем күбрәк сине әрли ырыша? Куркма, алар сине тыңлап тормый. Белмим. Кемнән күбрәкләгә әйт инде. Менә энекәшеңне обижать итең ди. Кем әрли? Әтиме, әниме? Белмим. Ай, берәр чыгарып булмый синнән. Кем күбрәк телефонда утыра? Һәр вакытта селфилар ясый, һәр вакытта да Инстаграмда утыра кем? Ну, они утыра только эшләр белән. Кем усалрак? Берсе дә усал түгелме? Ярар, алайса хәзер әти-әниләреңне чакырабыз. Инде хәзер аларның да җавапларын ишетәчәкбез. Су Азат, әйдәгез, килегез. Аяздан берәй-бер дә чыгарып булмый, ләкин кайсы бер сорауларга җавап бирде. Хәзер сезгә бирәм ул сорауларны. Ул да булса, балалар кайсыгызны күбрәк ярата икән? Ничек уйлыйсыз? Икебезне дә. Аңлашылды. Кем кайсыгыз күбрәк бүләкләр ясый? Мендер. Ни өчен шулай дип уйлыйсың? Белмим инде, бүләкләрне уйлап кайтканда, ягъни семья кушайны. Ярар, кем күбрәк йокларга ярата дигән сорауга? Әти дигәндер. Узак ул сорауга җавап бирде ул, ләкин барыбер инде әти дип әйтте. Икегезнең дә дип әйткән беренчедән. Кем күбрәк телефонда утыра? Эш буенча мин. Дөресен әйткәндә, улыгыз бигрәк акыллы икән. Әни телефонда утыра, ләкин ул бары тик эш буенча гына утыра дип җавап бирде. Акча эшли ул диде телефонда. Менә күрдегез. Менә шулай. Һәм инде соңгы сорау, кем усалрак, кайсыгыз усалрак икән? Миндер. Юк, бу сорауга син дөрес җавап бирмәдең. Берегез дә усал түгел икән, беләсегез килсә. Яратамын, яратам сезгәне. Мин бер кемдә түгел сыман, билләхи син сезменә. Яратамын, яратам сезгәне. Мин бер кемдә түгел сыман, билләхи син сезменә. Яңа сезонга әзерлекләр ничек, кайсы яклардан башлыйсыз? Программа әзерме? Нәрсә белән шаккаттырасыз? Гомумән. Быел ялган сезонга без әзер дип әйтсәк тә яхшымас. Аллаһ шөкер, беренче җырыбызны әзерләп бетерәсе калды. Әзерлек сәхнә бизәшләрен карыйсы калды. Сезонны башлыйбыз Татарстаннан. Татарстан, Башкортстан, аннан соң безнең көтә Оренбург өлкәсе, Пенза яклары, Ижевск якларына шуларда бөтен җирдә булабыз инде. Нәрсә белән шаккаттырырга уйлыйсыз? Гомумән шаккаттырырга планда бармы? Бар. Әзерлибез, ләкин әйтмибез әлегә. Кешедә булмаганрак әйбер эшләргә тырышырга телибез инде. Уйламаган әйбер. Бездә уйламаган, безгә идеялар бирүче Фирдус Симаевка рәхмәт. Сез бит шуны булдырасыз, җыеласыз дип безгә юнәлеш бирде. Без аны эшләп чыккач әйтербез әлегә сер. Фирдус Симаев сезнең консультант була, димәк, әйме? Консультант түгел инде без. Әйбәт аралашабыз, киңәшләр дә биришәбез. Аның да шундый киңәшләр инде безгә карата, булай эшләп карагыз, тегеләй дә эшләп карагыз. Ник булай эшләмисез, ник алай эшләдегез дип теге сөйбәт хәмәхләрдә була. Ул нәрсә әйтсәк тә, ул күбрәк сәхнәдә, аны күбрәк опыт дип әйтәсе килә, тәҗрибәсе бар. Шуңа күрә без һәрбер кешегә колак салабыз һәм үзебезгә кирәкләренә сайлап алабыз. Кайсы бер районнарда, кайсы бер туган якларда, мәсәлән, артистны бик якын итмиләр, ничектер читләшәләр. Сездә туган якларда үзегезне ничек кабул итәләр икән? Начар кабул итәләр дип әйтә алмыйм.
сорыйлар, концертларга да киләләр инде. Якташлар, ләкин туган якка сирәгрәк кайтыла. Ул якта бардыр инде. Ничектер туган якташлар каршында чыгыш ясау үзе бер авыр, куркыта да кайтырга да кой вакыт. Концертларда, әйдә, быел куймыйга дигән вакытлар да булды. Ни өчен? Куркыта. Әзер түгел кебек, әйме? Әзер, но ничектер барыбер. Әйбер ниндидер тикшерү аша узган кебек, үзеңне теге риск белән тотасың сәхнәдә. Ачылып китә алмыйсың. Чөнки туганың утырганда, күршең утыра, райондашың утыра. Барыбер теге туганың каршында чыгыш ясау, якташың каршында авыр минемчә. Казанда концертлар булачак микән, безгә көтергәнме? Яңа сезонда концертлар оештырыламы? Казанда концерт булачак. Яңа елдан соң. Тегәл число. Әйтебез соңрак. Әле аның турында уйладыгыз, ләкин гомумән датасы качан булачагы билгеле түгел тегәл. Шушы көннәрдә билгеле була. Ни өчен бу елны түгел? Ну, чөнки әле безнең йөрисе җирләр бар. Инде без Казанга шыпшанлап әзерләнеп өлгереп бетәчәкбез. Мин генә сизмәгәндер аны, ул да булса тамашачылар да сизгәндер. Азатның сольный җырлары барлыкка килде. Хәзер Азатның сольный эшчәнлеге өстендә эшлисезме күбрәк? Шулай тыйла. Алай дип түгелдер инде ул. Безгә Ләкин бер артлы синең җырлар гына барлыкка килә башлады бит әле. әйтәләр бит әле. Безгә электән әйтәләр инде артистлар да, өлкәнрәк артистлар бездә әйтәләр. Һәр кешенең үз вакыты килеп җитә, Теге җыр таба алмыйсың кеше, җыр эзләгән вакытлар бит инде. Дөрес менә шундый миңа туры килә торган бер артлы җырлар чыкты. Җырлар килде. Әле тагын яздырасы җырларыбыз бар. Дуэтны да калдырмыйбыз. Алсуның үзенең матур җырлары чыгачак тиздән. Аның җырларына клип төшерергә җыенабыз. Бик тә мәгънәле шундый һәрбер кешенең күңеленә бәрә торган җырлары Алсуның чыгачак ала бирсә. Бөтен яклап та эшләргә җыенабыз. Дуэт та сольный яктан да барга. Менә Алсу әйтә әле, Азатның вакыты килеп җиткән икәнен каян сиздегез? Җырлар ул хәзер вакытта үзегеннән җырлый торган җырларны дуэт итеп биргәннәр иде. Буларак җырлар биргәннәр иде. Ләкин мин аңа киңәш бирдем. Бу җырлар син үзеңә генә бара, дуэтка җырлама дип. Һәм чынлап торып ялгышмаганбыз. Уларның тавышы өчен күбрәк туры килә. Дуэт җырга караганда сольный җырга күбрәк. Мәсәлән, Азатны шулай сольный җырлый, һәр вакытта да аның җырларына барлыкка килә башласа, сез әзерме менә шулай Азат өстендә генә эшләргә? Җавап бер алсын. Юк, дуэт җырлар ул дуэт җырлар инде бит. Әгәрдә һәр кеше шушы дуэт концерт вакытында, дуэтның концерт вакытында үзендә аерым күрсәтсә, бу инде тагын да әйбәтрәк. Бу дуэтны ныгытачак. Менә карагыз, мин менә булайрак сорамакчы булам. Ставка куябыз бит инде, әйме? Азатка ставка куелды һәм Азат гомумән аның җырлары халыкка керәчәген беләсез, ләкин сайларга кирәк. Яисә дуэт, яисә Азат үзе генә җырлый. Авыр булачак. Нишлисез? Белмим, бу сорауга төгәл генә җавап биреп бетереп булмый, вакыт күрсәтер. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бер асрына, күңелеңә тулсын дисәң насына, йөрәкләрдә калсын дисәң гел язгына, яраткына. Азат әйтәле, кайчан булса да Алсу өчен сугышканың бармы? Минем теге алай сугышкан булмады, но бер булды. Алсу ниндидер мероприятие алып барганда читтән кирип кешеләр аңа теге ниндидер ямсыз әйткәннән соң мин бик каты кыздым. Но сугышка барып җитмәде, аларны алып киттеләр. Алсу, менә син Азат өчен сугышырга әзерме? Инде кызлар килсә, яисә апалар, белмим инде, мәхәббәт аңлата башласалар, кемдә шу хисе ташып китсә? Әлбәттә инде, бу минем хәләлем. Көрәшче. Эшлисең беренче чиракта. Юк, мин андый теге тәртипсезлеккә бармыйм инде. Кешегә сүз белән аңлатырга кирәк. Кешенең башында булса, ул инде үз аңларга тиеш. Сүз белән аңламаса, кеше сүз белән аңласа, булай инде, аңламаса, анысы икенче юл кылай инде аңлатырга. Сез менә үзегезне дуслар дип әйтә аласызмы?
бар түгел әмне дуслар. Дуслар инде нәрсе бетим тормышта бетим ул өйләнешкә җитүгә башта яратышу мәхәббәт егет белән кыз кебек буласың, әмма анасын дусларга әйләнәсең. Чөнки эштә безнең бер эштә булгачлан, бер сөйдә булгачлан бигрәк тә дуслар безнең иң якын әйберләребезне без бер-беребезгә сөйли алабыз. Яки икебез дә бер фикердә, икебез уртак фикер иҗатта, иҗат какшамасын өчен икебез бер юлны сайладык. Шуңа күрә дусларча Аллага шөкер шундый барабыз. Ая сезнең бии пири. Аның бар бергә бии торган кызы. Аның исеме ничек? Аделя. Аделя. Син аның белән бик яхшы дус дип әйтә аласың үзеңне? Лия. Мәктәптә нинди булса да ошый торган кызлар бармы? Юк. Кызлар турында сөйли башласаң, алар ошулары килә. Әлегә. Үзләре сөйлиләрме соң менә мондый кызы шады, менә бу кыз? Андый кызларын беләбез, аларның үзләре шатып йөргән. Ләкин ул турыда әйткәч, ошулары килә. Исемдә Уникста сезгә бүләк иттеләр 2 каз бәбкәләрен. Нишләттегез аларны? Тиздән уңыш җыярга вакыт җитә. Нишләтеп бетерерсез икән? Беләс килә. Ул каз бәбкәләрен бигрәк кызык булды ул. Аларны без авылга җибәрдек. Алсы ягына Әби белән бабайга. Алар үстеләр, бик тиз үстеләр. Икесе генә йөриләр. Аларның инде авылда кушаматлар да барлыкка килде. Гастролер казлар дип атыйлар аларны. Чөнки ишек алдына бер кеше кирип килсә, шулар кашына басар да икән, теге теге сөйләшәр икән кеше белән. Сөйләшәр дә, шуңа кеше кайтып киткәндә озатып, өенә хәтле сатып куялар. Шуңа кире әйләнеп кайталар ди. Менә хәзер Дөресезме, яисә сез шулай уйлап чыгардыңызмы? Юк, чынлап әйтәбез, дөресен әйтәбез. Гастролер казлар, әми шалдыртып әйтте, гастролер казлар дип йөртәләр. Алар икесе капкара йорт казлары булып чыктылар. Алардан соң менә күрше авыллардан әбигә шалтыратып сораганнар инде. Бу казларны безгә сатыгыз әле, без үстергән әле дип. Димәк, әлеге казлар Алла бирсә исән калачак, әйме? Суйырга бик жәл. Жәл артист казларын суйырга жәл. Әнигә әйттем. Мен әйтәм сат. Ул шулай үссеннәр. Шулай үссеннәр. Аяз, син ул казларны карагансыңдыр инде, күргәнсеңдер, ашаткансыңдыр, әйме? Әйе. Алар дөрестән дә шулаймы? Нишләр алар? Капкатып ашап йөриләрме? Әйе. Әбиеләр кадәр дә кайтайбы. Кая китәләр? Әби кибеткә барганда алар әбинең артысыннан баралар инде. Кайталар. Әйе. Суймадылармы аны точно? Юк. Инстаграмда күрдек, Салават абый белән бергә фотога төшкәнсез, концертларында җырлагансыз. Ничек эләктегез анда? Салават абый сезнең үзенең канатлары астына алдымы әллә? Салават абый белән ничектер теге әзрәк аралашу, теге калган иде, бар иде ул безнең хәрби концертта күршкәч тә шулай теге якын итеп безне каршы ала иде ул, безнең белән теге сөйләшеп ала иде. Бу концертка безнең юбилей концертларга чакырганда без теге уйламаганда безнең өчен әйбер булды. Чөнки шалтыратып Салават абыйның юбилей концертында чыгыш ясарга чакырды дип әйттеләр. Бик теләп килдек. Теге безнең өчен бу теге чыңгашмас әйбер. Шундый рәхәт булды. Тамашачылар да шундый рәхәт итеп алды. Мотор концерт булды, җиңел менә шундый чын күңелдән чыгыш ясадык. Салават абый рәхмәт әйттемсез үзе? Әлбәттә. Нәрсә диде сезгә? Мактадымы? Әйе, үзенең фикерләрен белдерде, молодцы дип сәхнә артыннан карап торды. Шашыбызны уңышлар теләде. Biz qabızğa sıyırgında nur Sibə yıldızlar bugündə sönməsin idilər Hiç birdə bizinin hislərdə Сезнең өчен тагын бер рубрика рифма куратор. Мин сезгә бер сүз әйтәм, әлеге сүзгә рифма уйлап, бер-берегезгә кайтарырга тиеш сүзләрне. Кимдә әлеге сүз тукталып кала 3 секундтан артык, шул инде безнең җиңүлүче булачак. Аңлашылды? Киттек. Курчак. Яшчак. Дусчак. Шак-шак. Уенчак. Саксык. Саксык. 1 2 3 Сыйырчык, илгердиң инде ярар, сыйырчык. Кышчык. Кышчык. Атынчык. 1 2
3, 1-ге 0. Әйдә киттек, икенче сүз. Синдән башлыйбыз. Ләгән. Тирен. 1-ге 1. Алайса булсын басма. Басма, баса. Тақта. Ағаш. Тақта, басма ағаштан. Басма, ағаш. Ағаш. Басма. Басма. Ник ағаш дейді бетін. Юк, басма. Басма. Булды, бітті. 2-ге 1. Әйдә, соңгы сүз елга. Аға. Баға. Тауға. Мұңға. Аңға. Сүйңға. Аларға. Ойға. Қырға. Урманға. Юлға. Так, урамға. Мұндағаға көп пенде, қазір ойласам. Мен дә шулай дип уйлыйм, нәтиҗә 3-ке 1. Бутал биттек, берсен әйткәндә. Ләкин бу сүзне сез минем уйлавымча 1 сәгатьтән дә артык сөйләп утырырга әзерме? Ияләштек битгә, ияләштек. Профессионал уровеньга җиттек. Айса, әйдәгез инде, без хәзер тамашачыларга мөрәҗәгать итәрбез. Алсу Азат Фазлыевлар сезгә үзләренең теләкләрен җиткерерләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле Татмос ТВ каналын караучы дусларыбыз, шоу-биз тапшыруын караучы дусларыбыз. Сезнең барчагызда Алла берсә яңа сезон башлана. Яңа сезоннарыбызда көтеп калабыз. Исән сау булып, беребездә кимемичә матур концертларда, матур җырлар белән киләсе елны, бу елны узатып, киләсе елларны Алла берсә каршы алып, бергә түгәрәк матур тормышта яшәгән насыйп булсын. Біз сізні көтәбіз концертларыбызда, әйінді қараушы тамашашыларға саулық, сәлемәтлік, бәхет тілейбіз. Дуслар, шулай итеп Алсу һәм Азат Фазлыевлар белән эштек. Безгә дипломнарны тапшырдылар. Балаларга ошады. Сезгә ошадымы икән соң? Ошады, менә күптән хыял. Парашютта сейчас килә иде, шундый ук менә эмоциялар алдында үтәс килә. Алла берсә, балалар белән килербез, бәлки мәктәпкә дә килербез анда. Искиткеч дәмәс. Сезне барыгызны Nefly аэродинамик комплексына көтәбез. Килегез, ышыгыз һәм инде киләсе очрашуларга кадәр дип саулашабыз. Пока-пока. Бүгенге тәмамлыйк. Барыгызга да онытылмаслык көз айлары. Жылы сентябрь теләп, мин Ландыш Нигъмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Күрешкәнчегә кадәр. Пока-пока.